Пакистан башкаласы Исламабадта оппозицион сәясәтче Имран Хан премьер-министр Наваз Шәрифкә хакимияттән китү өчен яңа бер вакыт чиген билгеләгәннән соң, Хан тарафдарлары парламент бинасы янында протест чарасын дәвам итә. Хан үз ультиматумы турында тәфсиллерәк мәгълүмат бирми. 24 августта ул, әгәр дә Шәриф бер тәүлек эчендә хакимияттән китмәсә, үз фиркасының алга таба нишләячәген игълан итәчәге турында әйткән иде. Хан һәм аның беректәше булган дин әһеле Таһир ул-Кадри Шәрифне коррупциядә гаепли һәм 2013 елда аны хакимияткә китергән сайлау гадел булмады ди. Пакистанның Хыбыр Пахтунхва вилаяты хөкүмәте мәктәп биналарында яшәүче качаклар 1 сентябрьдә уку елы башланганчыга кадәр аннан китәргә тиеш дип белдерде. Пешавар мәктәпләрендә яшәүче кайбер качаклар хакимияттән яшәр өчен башка урын бирүне таләп итә. Төбәктәге 1400дән артык мәктәптә качаклар яшәй. Июнь аенда Төньяк Вазирстандагы Асаба җирләрендә хакимият көчләре сугышчыларга каршы киң күләм хәрби чаралар башлаганнан бирле анда 1 миллионнан артык кеше качып китте. Узган төндә Иракның Анбар вилаятендәге Гарма шәһәрен бомбалау нәтиҗәсендә берничә йорт җимерелде, кимендә 1 кеше һәлак булды. Берничә кешенең, шул исәптән 2 баланың яралануы хәбәр ителә. Төбәктә Ирак хәрбиләре Анбар вилаятының зур өлешен контрольгә алган исламчы көчләргә каршы сугыша. Гармада яшәүчеләр хөкүмәт көчләре бомбалаулары нәтиҗәсендә шәһәрнең зур өлешенә зыян килгәнлеген белдерә. حسبي الله ونعم الوكيل. Молдова башкаласы Кишиневта социалист фирка тарафдарлары совет гаскәрләренең шәһәрне Романия һәм наци көчләреннән яулап алуына 70 ел тулуны урам йөреше белән билгеләде. 1944 елның августында совет көчләре Молдованы контрольгә ала. Урам йөрешенә чыкканнарның кайберләре Украиндагы Русия яклы сепаратистлар үз тамгалары дип кабул иткән кара һәм әфлисун төсендәге тасмалар таккан иде.